шуны юллыйм, беләм сабыр булу кирәк. Кичер мине, кичер йөрәк, аңлыйм барын, ниләр эшлим, шундый җаным, синдәй түзгән миңа сирәк. Гафу итсин, кичер йөрәк, аңлыйм барын, ниләр эшлим, шундый җаным, синдәй түзгән миңа сирәк. Гафу итсин, кичер йөрәк. Aytır sözüm var. Ele kiler tizirek. Evet, tamam, misini yapmak gerekiyor, değil mi? Kil tizirek. Yani, nerse buldusun sen var. Yüzden ağır biten ağrısın mı öyle? Yok oğlum, benim sen aytır sözüm var indi. Lakin endi bu söz hazır. Ede koytaşlışı geliyem oğlum. Yok, en mühim söz. Oğlum da hazır o hatta mühim dedi oğlum. Ede men koytayım. Yani, Koytaşlışı biz yarayım mı? yani yarar. Yani, min bugün İngiliz'in işe konak başlatmak için sen ne dersin iken? Geliriz oğlum. Şunda eyletlep oturup söyleşiriz. Yarar, Ben yarar, gittim oğlum. yarar. Gittim. Yani tanış bul. Yok. Bu İngiliz'e. Sen İngiliz tanış bul. Bu benim emeğim gülüyor. tanışıma bir şartma kızım. Eydeniz şeyler işleriz. Bıtırızdan geleyim. Apağır şol жүрмәгез şeyler koyup. Bıtırırız. Yarın. Hatta sileşip yalıp değil. Yarın. Tabii Ramazan eydep bıtırız. Şeyler. Yani, sana bir sözümüz var. Bu yıl İngiliz'in okulu biter. İyi oğlum. Biz kuzga tabi nikah o'qitmoqchiyik. Sen narsa deyirsan ekan? Oğlum beni bir yerlere bilmem biteri. Karşı kilsem bir ağır. Karşı kelmem desem sizni aldalı olur. Oğlum ellerimin ateşini gibi bitesin. Enisi elden işledin. Biz ellere difalığa etmedik. En birinci sen aytırga bulduk. İyi oğlum. Siz bilmegen evvelerde bir köp biterdi. İyi yazmış koya bara bu dünya nik bulaysun bu. Uşatmasыз деп ойлаған едім мені. Ойларым шынға тура келді. Сіз, мен әнесіз өскеш, нашар тәрбие алған. Тұрмыштың нәрсе екенін аңламай тұрған бала деп ойлағансыздар енді. Менің де әне деп дәшәсі вақытларым бик көп еді. Әне пішірген ризықларны ғана түгел, өз қоллары білән ясап берген şeylerini de ішерге риза едім. Ләкин мен 2 яш болғанда әне вафат болды. Менің де кіші балалары кебек әне білән кибетләргә жүріп, матур күлмәкләр, тәмле ризыклар, уенчыклар алып, аның йомшак кулына җитәкләп алып йөрисе килгән вакытларым бик күп иде. Elmir tınışlan indi. Eni bitini okuyatırga jeyinmadır. Мен аңлыйм, Салават. Мен барысын да аңламыйм. Монда сүзләр кирәкми. Kızım tınıştan әлі сен бірсін де білмейсің бет. Безне әти җил, яңгыр тидерми үстерде. Авыр сүз әйттерми тәрбияләде. Әни дә, әти дә булды. Салават белән танышкач, мин Салаватта әтинең чалымнарын күрдем. Шуңа күрә бик тиз яраттым. Sen ne hazırda yarata alsan. Ben seni bir kaşında taşlamayacakmı? Hatta eni karşı olsa da. Oğlum kızım to'xtag'iz әлі. Тыңлағыз әлі мені. Іш бит бүтінләй башқа нәрсе. Сіз бар деп аңламайсыз мен не істейтінімді айтып әйтілгенімді. Ләкин мен мұны сізге әйтмейше болдыра алмаймын. Сіз екеуіңіз де бик мөһим әйберне білмейсіз. И язмыш. Ulan, kızım, көзіңізге де қарайалым, шул хәтлі ауыр миңа бұл сөздерді айтырға білсәгіз, ләкин сіз үйленіше алмайсыз. Мен сен икеңізге де
бик зур бәхет теләр идем. Миңа сезнең бәхетле бу йөзегезне күрү үзе бер әни чыннан да бәхетле әйбер бар микән? Ләкин сез моны эшли алмыйсыз. Рәдиф улым, синең әтиең. Нәрсә? Булмас. Әйе ул. Ялгы. Бу нәкъ шулай. Күп еллар элек мин ташлашып киткән әтиең ул Рәдиф. Һәм без моңа каршы бара алмыйбыз, аңлыйсызмы шушыны? Бу беренче дә була торган хәл түгел. Аңлагыз мине, мин бер нәрсә дә эшләтә алмыйм. Ләкин сез абый белән сеңәм. Эльмира, тынычлан инде. Бәлки әни ялгышкан урынадыр. Юк, Салават. Ялгышкан кебек сөйләмәде бит ул аны. Минем әти синең әти. Башыма сыймый. Ничек шулай? Ни галай? Эльмирам, тынычлан. Иртәгә Рәдиф абыйдан барсын да сорарбыз. Нәрсәсен сорыйсың аны? Мин сине югалтасым килми. Ник соң ул алай гел? Мин яраткан, миңа кадерле кешеләрне югалтам. Башта әни, хәзер син. Мин синсез ничек яшим? Бергә яшәрбез. Абый, апа сеңел булыпмы? Юк, алай булмый. Миңа бу шәһәрдән китәргә кирәк. Бөтен нәрсәне онытырга кирәк. Ә мин нишләргә тиеш? Мин нишләтмәкче буласың соң син? Син минсез, мин синсез яшәргә өйрәнергә кирәк. Бәхетле бул, Салават. Озатма мине, яме? Эльмира! Абонент временно недоступен. Киргез. Салават Михаил, хәлләрең ничек? Сез. Мин әти артыннан килгән әтин чыгарсыз Бүген чыгарабыз, Эльмира кайда? Апай, абыйларга Казанга китте. Шуңа күрә мин киттем әтине алмага. Узаккамы? Белмим, шул кайчан кайтасын әйтмәде. Җаным. Әтине чыгарасыздар бит инде. Чыгарабыз, хәзер менә әйтәм, шәфкать туташына, әнә чыгарабыз, алабыз. Менә үзләре телефон киреп килә. Әйдә, Рәдиф абый, үз. Кер. Әтине хәлләрең ничек? Син аңа килдеңме? Кайтабызмы? Кызым, кайтырбыз. Әлеге чыгып торырсың әле. Доктор белән сөйләшер сүзләр бар иде. Ярар, мин сине тыңлап көтеп торам. Сау бул. Телефонның шикәлләре. Әйбәт, яхшы, Салават, исәнмесез. Салават көнне сорарга ялдым. Гөлия сезнең әнигез буламы? Әйе. Салават, әнигезгә, әтигезгә шундый олы җанлы, изге, күңелле табиб үстергәннәр өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Ярар, Рәдиф абый җиткезермен. Тик менә әтинең генә эзләп табасы бар бит. Ник әтигез юкмы ни? Бардыр да инде ул. Әти булмаса, мин булмас идем бит. Тик менә аның файдалыгы гына билгесез. Шул. Салават, әтигез табылса нәрсә дип әйтер идегез? Кем белгән инде, Рәдиф абый. Күпме ел узган бит менә, күпме вакыт узган. Салават, яшереп торудан мәгънә юк. Мин сиңа тигән булам. Әтей? Әйе, Салават, кичер мине, гафу ит. Яшьлек ялгышларым, әнинең бала табасы килде, мин теләмәдем, шуңа чыгып киттем. Һәм сез башкага өйләндегезме? Әйе, әниеңнән аерылышканнан соң, бер елдан балалы хатынга өйләндем. Син ул горурлыгың белән бик күп кешенең тормышын җимердең инде. Мәсәлән, Эльмира белән безнекен. Ничек сезнекен? Ну, әгәр дә менә Эльмира белән без айлы сеңле була торып, бергә була алмыйбыз бит инде.
Ошосун салават. Илмираның Ошкар ата-анасы. Мен аны тик үстердем генә. Минем үз кызым бар. Энҗе. Гафу итсәң, мине кичерші мені. Гафу итсәң, сені дә улым дип йөртер идем. Ничек инде? Илмира синең кызың түгелмени? Юк. Илмира минем кызым түгел. Салават. Әти, Әти, без кайтабызмы? Мин узак көтәм әле. кайта. Әйе, кызым. Хәзер. Ярый, Латиф абый. Ярар, Салават. Без әниең белән бәхетле була алмадык. Сез генә бәхетле булыгыз. Үземнән килгән бөтен әйберне дә бирермен. Булышырмын. Гафу итегез. Ярый, сау булыгыз. Сау ул, тигән. Кызым, сен мине Гүлия апаңа алып бара, сөйләшер әйберләр бар идән ул. Ярар, әти, син ничек әйтәсең? Алып барырмын, әйдә. Әйдә, бар. Исәнме, Гүлия? Dedi. Нишектен син монда? Син мине ничек эзләп таптың? Эзләгән кеше таба инде ул, Гүлия. Сөйләшәсе иде. Нәрсә кирәк инде хәзер, Ләдиф? Узган гомерләрдән соң. Гомер буе сезгә тапкыр булдың. Әйдә, сиңа дирек сөйләшер иде. Үт әйдә. Рәхмәт, Гүлия. Нәрсә өчен рәхмәт? Кире кылмаганың өчен рәхмәт. Ләдиф, узган гомерләр инде мин әнә бәхет итүем җитмәгән. Хәзер инде улыбыз да бәхетсез. Безнең аркада, синең аркада бит бу. Син шуны аңлыйсыңмы? Ничек яшәргә хәзер? Балаларга шул хәтле авыр. Алар бер-берсен шул хәтле үлеп яраталар. Алар бергә була алмыйлар, аңлыйсыңмы? Алар бит абыйлы, сеңелле. Юк, Гүлия. Ничек инде юк? Ялгышасың. Илмира минем икенче хатынымнан, кызым. Чыннан да шулаймы? Чын, Гүлия. И Алланың биргәненә мең шөкер. Ләдиф, балалар без бәхетсез булмый икән, безнең кебек бәхетсез булмаячаклар, син шуны аңлыйсыңмы? Гүлия. Алар бит мәхәббәттә яшәргә тиешле, Ләдиф. Гүлия, сине бәхетле итә алмадым. Алар бәхеткә лаек. Без аларга киртә булмыйк. Амин, шулай булсын, Ләдиф. Амин, шулай булсын иде. Әнәй, мин бит әти белән сөйләштем. И улым, Аллага шөкер. Мин дә сөйләшим икән белән. Беләсең син шуны. Нәрсә сөйләштең улым? Әни аны әйтмәде. Әйе. Теге син әйткән сүзләрне теге көнне кабатлаган сүзләрне миңа шуларны гына әйтте. Беләсеңме, әни, иң кызыгы шунда, Илмира бит аның кызы түгел икән. Беләм, улым. Беләм. Әтиң белән очрашып, әтиңнән белдем мин боларны барсындагы. Шуның хәтле сөендем, улым. Әни. Шуның хәтле йөрәгем тынычланды сезнең өчен. Әни, әйдә Илмирага да әйтик, шалтыратып. Әйтик, сезгә бернинди киртә юк, улым. Шалтырап Шалтырап тигерәк. тигерәк. Шалтырап. Алло, Илмира, ни хәл? Әйбәт. Илмира, кара әле, минем сиңа әйтер сүзем бар. Әйдә, очрашыйк әле берәр кайда. Яме, Илмира, беләсеңме? Безнең бит бергә булуда бернинди киртәләре юк икән. Әйдә, мин сиңа очрашкач аңлатырмын барсын да, яме? Давай, пока. Нәрсә диде улым? Кайчан күрешәсез? Әни, иртәгә Илмираның сольный концерты икән, шунда күрешербез диде. Улым, чәчәк бәйләннәре аларга. Ярар. Бар яхшымысың, улым? Әйе, шулай булсын әни. Амин. Belem seni kılav kirer, işini
Gülnara, çiçek mi öyle? Sen rıza mı? Мен риза саламат. Kişir yürek аңлыйм барын ниләр эшлим шундый җаным синдәй түзгән миңа сирәк гафу итсин кичер йөрәк аңлыйм барын ниләр эшлим шундый җаным синдәй түзгән миңа сирәк гафу итсин кичер